إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмед, сәнәләребез булса иде. Әгәр дә Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Шуңа күрә мин шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухәммәд бин Абдулла аның колы һәм илчесе, салләллаһу алейһи вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Безнең дәүләтебез һәм без милади җәдвәл буенча яшибез. Шуңа күрә берничә көннән соң яңа 2018 елга керәбез. Бөтен оешмалар үзләренең эшләренә төрле-төрле отчетлар язып, нәтиҗә чыгаралар, үз эшләренә хисап кылалар. Мөселман җәдвәле белән яңа 1439 нчы ел өч ай элек башланды, җәмәгать. Һәм һәммәбезгә дә нәтиҗә ясарга бер дә артык булмас. Әлбәттә, һәр кеше үзенә ниндидер максатлар куя һәм шул максатына ирешергә тырыша. Гомумән, план кору, хыяллану адәм баласының нәрсәгәдер өметләндерә. Һәм шул өмет белән кеше яши. Кемдер өй салам дип йөри, кемдер квартир алам дип йөри, кемдер машина алыштырам дип йөри. Ә кемдер, мисал өчен, авыртып, чирләп тора һәм ул дәваланырга өметләнә, иншалла, дип шулай хыялланып тора. Әйе. Ә әгәр нәтиҗәгә ирешсә, әлбәттә, киләсе максатларда зур этәргеч булачак. Шуңа күрә, әгәр дә адәм баласы ниндидер үзенә максат куйган икән һәм шул максатка ирешкән булса, аңа киләсе максатны куярга җиңелрәк, шулай бит инде. Аңа киләчәктә ниндидер хыяллары бар һәм шул шуның белән яши ул. Шул була дип, булачак дип, тырышам дип, ул үзенең тормышны оештыра. Ә мөмин мөселман? Ә мөселман нинди максат куярга тиеш үзенә? Аның хыяллары нинди? Әлбәттә, Аллаһның мәгъфиратына, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, җәннәткә керергә дип хыяллана. Җәһәннәмнән сакланырга дип хыяллана. Шуңа күрә ул үзенең тормышын, үзенең көнен, үзенең атнасын, үзенең аен һәм елын, әлбәттә, Аллаһ ризалыгы өчен булсын дип ул оештыра. Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва таавану алал бирри ват таква." Аллаһ Тәгалә Әл-Мәидә сүрәсенең икенче аятендә әйтә, изгелектә бер-берегезне, бер-берегезгә булышыгыз, бер-берегезгә ярдәм итегез. Ва таавану алал бирри. Нәрсә ул бир? Бир җәмәгать ул игелек. Игелекле булу, ихсан күрсәтү, булышу, изгелек кылу аның шундый мәгънә белән килә. Ә нәрсә соң ул таква? Без беләбез, таквалык дип безгә таныш сүз. Ул кайчан син Аллаһның исем-сыйфатларына ышанып, инанып, син гөнаһлардан тыеласың һәм Аллаһның ачуыннан ерак булырга телисең. Шул ул таквалык. Шуңа күрә ошбу аят белән без яшибезме һәм яшәдекме? Әлбәттә, мөэмин мөселман кеше ул шуның өчен борчыла. Укыган икән ул бер хәдисне, ятлаган икән ул бер аятны, ул аны ятлап хәтерендә генә калдырамы, ә гамәлгә кертәме? Менә шул өстендә борчылырга тиеш мөэмин мөселман һәм үзенә нәтиҗә чыгарырга тиеш шул буенча. Үзенең тормышында Коръән, сөннәтме? Шуңа күрә һәр без белгән аятны, хәтта кул Аллаһны өйрәнәбез икән. Әгәр дә без әйтәбез, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, кул һуаллаһу ахад. Әйт, Аллаһ бер дип. Әгәр дә син шуны намазыңда әйтәсең икән, син аның мәгънәсен аңлыйсыңмы? Син шул мәгънә белән яшисеңме? Әллә син әле төрле-төрле гороскопларга ышанып утырасыңмы? Әйе, бар безнең арабызда шундый мөселманнар, машалла, мәчеткә дә йөри, теләсә нинди гамәл дә кыла, Алла сакласын. Куәдер күрәзәчәгә дә бара, астагфирулла. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Лә илаһа иллаллаһ Мухаммаду Расулуллаһ. Һәрберебез белә. Һәрберебез өйрәнә, әмма ләкин шуның белән яшиме юкмы? Шуның белән яшиме юкмы? Аллаһтан көтәме ул? Яңа елдан көтәме ул? Бу бик җитди мәсьәлә, җәмәгать. Шуңа күрә шунда игътибар итегез. Һәм без өйрәнгән, без белгән хәдисләрне, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм тормышны өйрәнеп, без үзебезгә торып, үзебезнең тормышыбызга шул үрнәкләрне кертәбезме юкмы? Шуңа күрә Аллаһ кушканнарын белән яшәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә Аллаһ Субхану Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә шулай итеп Коръәндә әйтә, Ас-Саф сүрәсендә икенче аят, Я әйюһәлләзина аману лима такулуна ма ла тафалун. Әй иман китергән бәндәләр, ник сез үзегез әйткәннәрегезне үтәмисез? Сөйләгәннәрне үзегез эшләмисез. Аят. Аллаһ Тәгалә әйткән. Без шул аят белән яшибезме? Без шул аятны үзебезгә тормышка керттебез, керттекме? Әлбәттә. Тышкы кыяфәтләребез, машалла, сакалларыбыз бар, түбәтәйләребез бар. Матур итеп киенәбез, сөйләшәбез. Сүз саен әлхәмдүлилләһ, субханалла, әмма ләкин килешү, аралашу, вәгъдә бирү, менә шул вакытта син шул аятка нигезләнәсеңме? Шуның белән яшисеңме? Һәм үзеңә нәтиҗә ясаганда нәрсә эшләдең син? Ай үтте, ел үтте, көн үтте. Нәрсә эшләдең һәм нинди файда иң беренче үзеңә, үзеңнең динеңә, үзеңнең милләтеңә, үзеңнең гаиләңә нинди файда китердең? Бәлки зыян китерәсең син, Алла сакласын. Шуңа күрә җәмәгать нәтиҗә язу ул, әлбәттә, бик җитди мәсьәлә. Нинди генә заман килмәсен, нинди генә чара килмәсен, әлбәттә, син үз-үзеңә нәтиҗә ясыйсың икән, аңа аерым ниндидер дата, ниндидер вакыт кирәкми. Һәр адәм баласы Аллаһка ышана икән, ул үзе үзенә нәтиҗә һәм хисап кылырга тиеш, әлбәттә. Шуңа күрә куркыта, әлбәттә. Куркыта, әлбәттә. Җыелышабыз, изге сүзләр сөйлибез, бер-беребезне өндибез, изгелеккә өндибез, ә үзебез изгелек эшлибезме? Шуңа күрә әйтәм бит, Аллага шөкер, күп-күп гыйлем алып, аннан соң шундый матур вагазлар сөйләр, ул бер, ә гамәл кылу ул икенче җәмәгать. Шуңа күрә нәтиҗә, нәтиҗә ясыйбыз. Нәтиҗә ясыйбыз без, менә монда утырган җәмәгать, Аллаһның рәхмәтләре яусын, без үзебезгә нәтиҗә ясыйбыз. Мин үземә нәтиҗә ясыйм. Һәм без нәрсә эшләдек? һәм нәрсә эшлибез, без үзебезгә нәтиҗә ясыйбыз, җәмәгать. Карагыз, Барук авылында мәчет салынды. Әлхәмдүлилләһ. Анда хәзер, менә шул вакытта җомга бара, җәмәгать. Искә төшерегез, җыйдык акча, тырыштык, кем ничек тырышты, субханалла, кем ничек үзен өлешен кертте, ә хәзер шунда җомга бара. Бөтен намазлар укыла, Аллага шөкер. Юлчылар үтеп киткәндә кереп файдалана алалар. Тәһарәтләрне алып намаз укый алалар. Күпме җәмәгать, күпме, күпме файда, субханалла. Күпме изгелек кылынды. Аллага шөкер. Шуңа күрә менә шундый гамәлләр, әлбәттә, безне ничектер булса да тынычландыра. Әйе, ә кем аны салды? Кем бу мәчет өчен тырышты? Сез тырыштыгыз. Субханалла. Сез тырыштыгыз. Әгәр дә мәчет эшли икән, әгәр дә шунда намазлар укыйлар икән, димәк ул нәрсә? Димәк ул таавану алал бирри. Менә шул таавану җәмәгать. Менә шул бер-беребезгә булышу. Менә шул ул изгелек кылу җәмәгать. Һәм әлбәттә, вә тәкъва шунда булачак, чөнки кеше тәкъвалык белән ул ошбу гамәлне кылды. Без монда залда, тулы залда, субханалла, карагыз, без күп утырабыз, вагаз тыңлыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Ә бит бу кемнеңдер нәтиҗәсе. Кемдер кайчандыр йөрде бу мәчет өчен, борчылды бу мәчет өчен. Һәм хәзер ул вафат. Ул хәзер юк. Әмма ләкин аның нәтиҗә, менә без монда утырабыз, субханалла. Без монда рәхәтләнеп намазларны укыйбыз. Шуңа күрә менә ул нәтиҗә. Менә ул хисап кылу җәмәгать. Менә ул үзе вафат булса да аңа барып тора әҗер саваплары. Шуңа күрә һәрберебез без дә хыялланырга тиешбез. Без дә, иншалла, ниндидер булса да изгелектә катнашырга дип. Каядыр үзебезне кертергә дип. Ниндидер проектка, ниндидер изге гамәлгә, иншалла. Мин дә шунда катнашыйм әле. Ничек тә булса да, вакытымны табам, малымны табам дип. Иншалла, мин дә шунда катнашырмын дип, һәрберебезнең безнең хыялларыбыз булырга тиеш, җәмәгать. Быел әйтәбез үткән ел дип. Урта Чаллы мәчетле булды. Урта Чаллы авылы җәмәгать үзе, халкы үзе, субханалла, беркем дә бәлки ярдәм итмәгәндә, үзләре матур итеп, җыелышып, матур итеп бер мәчет салдылар. Хәзер шуны кулланалар. Җомгалар шунда, азаннар, догалар, намазлар, әлхәмдүлилләһ. Менә нәтиҗә. Шулай ук әйтәм бит, район күләмендә, Югары Чаллыда, Камполяна булсын, Түбән Уратма булсын, анда гел мәчетләрдә гел эш туктамый. Гел ремонт, гел киңәйтү. Ниндидер яңа шартлар тудыру. Кем катнаша анда? Шул ук кардәшләр. Шунда шул мәчеткә йөрүче абзыйлар, апалар. Алар катнаша. Һәм нәрсә? Аннан соң үзләренә шулай ук нәтиҗә. Хисап кылалар. Нәрсә эшләдек? Һәм нәрсә эшләячәкбез иншалла киләчәктә? Шуңа күрә әгәр дә син тырышасың һәм нәтиҗә күрәсең, әлбәттә, сиңа үзеңә рәхәт, җаныңа рәхәт һәм бар ниндидер өмет. Бәлки Аллаһ Тәгалә сине гафу итер. Бәлки Аллаһ Тәгалә синең гамәлләреңне кабуллардан кылыр, иншалла. Әмма җәмәгать бар өмет, бар алдалану. Онытмагыз. Кемдер сәбәп кылмыйча алдаланып утыра. Ничек син, субханалла, әгәр дә балаңа тәрбия бирмисең, син нәрсә үз балаңнан көтәсең син? Менә бу алдалану. Нәрсәгә өметләнәсең син? Әгәр дә син анарга бер аят, бер хадис өйрәтмәдең. Менә бу алдалану. Ә өмет җәмәгать, кайчан син үзең бөтен булган көчләреңне, бөтен булган синең вакытларыңны, әгәр дә син тапшырасың бу гамәлгә, бу эшкә һәм аннан соң өметләнәсең, иншалла, бәлки Аллаһ Тәгалә кабул кылыр. Бәлки бу эш, иншалла, уңышка ирешер дип. Менә бу өмет. Шуңа күрә алдаланмыйк, җәмәгать. Сәбәп кылыйк һәм өметләник. Ихлас үзәгендә ике җәй ай эчендә бит зур спорт площадка барлыкка килде, җәмәгать. Менә без горурланабыз, безнең шәһәр күләмендә монда шундый зур спортивный площадкалар бар, ә монда үзебездә, безнең мәдрәсәдә, субханалла. Әйе. Спортивный футбол өчен площадка зур, киң, бөтен стандартларга китертеп барлыкка килде. Баганалар тора. Сетка тартырган, прожекторлар яна. Бала-чага Коръән ятлап, тәнәфестә чыгып, туп уйнап ала. Карагыз. Ә? Бу бит Аллаһның рәхмәте. Кем аны ясады? Әтиләр аны ясады. Үзләре. Әйтәм бит, бетонга гына ярты миллион акча китте. Уйлап карагыз. Кем бетон белән, кем акча белән, кем нәрсә белән, субханалла, кем үзе үзе бетон принимать итте. Ике җәй ай эчендә. Шуңа күрә безнең җегетләр, балалар килеп, рәхәтләнеп уйнап, аннан соң Коръән ятлыйлар. Ну, шул бит инде әл-бир вә таква. Менә бит ул. Менә бит ул шул аятны тормышка кертү җәмәгать. Ва таавану алал бирри ва таква. Менә ул җәмәгать. Менә ул бер-беребезгә ярдәм итү, бер-беребез изгелектә катнашу, менә шул ул җәмәгать. Шуңа күрә әйтәм бит, без кайчакта шундый, машалла, катлаулы, шундый тирән мәгънәле китапларны укыйбыз. Аннан соң җыелышып, бу мәсьәлә буенча, теге мәсьәлә буенча шулай теге бәхәсләшеп тә алабыз. Рәхмәт сезгә, Аллаһ, Аллаһның рәхмәте булсын. Әмма ләкин куясың гамәл. Килеп, акыл өйрәтүчеләр дә бар инде, әлбәттә. Дөрес эшләмисез, болай кирәк, тегеләй кирәк. Әлхәмдүлилләһ, рәхмәт сиңа. Әйдә минем белән кирпич ташырга. Шуңа күрә әйтәм бит, нәрсә тынычландыра? Менә без матур итеп, шул мәчетләргә йөреп, җәмәгать безне мәчет каршы ала. Карагыз, ничек чиста, карагыз, ничек якты, ничек җылы, субханалла. Шуңа күрә бу мәчетнең җыештыручыларга Аллаһның рәхмәте яусын. Әйе. Аллага шөкер килә алабыз, сулар ага, әрхәм тәһарәт ала алабыз. Бөтен хезмәткәрләргә Аллаһ субхан тәгалә үзе разый булсын. Шулай ук җәмәгать безнең кибетебез эшли. Әлхәмдүлилләһ. Хәләл ризык белән тәэмин итү ул үзе бер изгелек. Кайбер шәһәрләрдә хәләл юк, җәмәгать. Кайбер шәһәрләрдә хәләл ризык сатылмый. Каядыр читкә чыгалар, еракка баралар. Үзләре чалалар. Аллага шөкер. Шуңа күрә кибетнең апаларына да мин рәхмәт сүзләрен әйтергә ашыгам. Тырышабыз. Һәм нәтиҗә бар, әлхәмдүлилләһ. Ихсан үзәген ал. Һәр көнне ялсыз анда безнең апа-абзыйлар эшли. Шәһәрдәшләребезне соңгы юлга озатабыз. Ә кем әйтә ала иртәгә яшим дип? Кем безнең арабызда әйтә ала хәзер мин иртәгә яшим дип? Аллаһ Тәгалә әйтә, куллу нәфси заикатул маут. Хәр хәр кеше бу дөньядан китәчәк. Вә лә тәдри нәфси фи әйил арди тамут. Һәм беркем дә белми, кая ул үләчәк. Әле безнең мәчет әһелләре менә соңгы айда вафат, яшь җегетләр вафат булды. Шуңа күрә әйтәм бит, яшьләр менә шул җеназада катнашып, үзләре җуып, кәфенләп, менә шул чараны уздырганда, әлбәттә, ул безгә һәрберебезгә вагаз. Һәм әйтәм бит, Аллага шөкер, бүген без өйрәнәбез. Өйрәнәбез намаз укырга. Намаз укырга мөмкинчелек бар. Өйрәнәбез, альхамдулилла, мәет юарга. Аллага шөкер, балаларыбызны тәрбиялибез. Шуңа күрә мин чын күңелдән Тынычланам. Чөнки без үзебезне карый алабыз. Аллага шөкер. Балаларыбызга исем бирә алабыз. Балаларыбызны Коръән өйрәтә алабыз. Безнең хәзрәтләр бар бүген. Аллага шөкер. Шундый рәхәттә яшибез без. Хәтта үзебезне юа алабыз, күмә алабыз. Альхамдулилла. Менә һәрберебез шулай бер-беребезне кадерләп, бер-беребезне яратып, матур итеп яшәргә безгә Алла Субхану насыйп итсен. Әмма ләкин шунда шуның белән без тынычланырга тиеш түгел. Шәһәр, туганнарыбыз, дусларыбыз, күршеләребез адашып йөри. Шуңа күрә үзебезнең изгелек белән, үзебезнең борчылу белән аларны туры юлга өндәп, аларга изгелек күрсәтеп, аларга үзебезнең мөнәсәбәтне күрсәтеп, без әлбәттә тырышырга тиешбез. Шуңа күрә, иншалла, аят ва таавану алал бирри ва таква, иншалла, без аны тормышка керттек һәм кертәбез һәм тырышабыз, иншалла. Һәм җәмәгать, әгәр дә син каядыр катнаша алмадың, ишетмәдең син игъланны, әйе, кичә акча җыйганнар бер мәчеткә, эх, соңга калдым инде. Әйе, кичә анда кемдер каядыр катнашты, ниндидер зур-зур изге гамәлдә, эх, ишетмичә калдым. Ният кыл. Аллаһтан сора, я Раббым Алла, миңа, миңа ярдәм ит. Мөмкинчелек бир миңа, сәламәтлек бир миңа изгелектә катнашырга. Ошбу аятны тормышка кертергә. Гомумән, ятлаган аятларымны, Коръәнне, хәдисләрне тормышка кертергә. Буш сүз булып калмасын. Калеб калебемдә булсын, гамәлемдә булсын дип Аллаһтан сорасын һәм ният кылсын, җәмәгать. Нияткә карап Аллаһ Субхана Тәгалә бирәчәк. Хәтта әгәр дә син ният кылгансың икән, мисал өчен, киләсе Рамазан аенда, иншалла, ифтар үзем оештырам. Бер көнне үзәк мәчеттә ифтар мәҗлесен, авыз ачу мәҗлесен үз өстемә алам. Хаҗга чыгам. Хәзер ниятлә. Менә бүген үк ният кыл, Аллаһтан сора. Я Раббым Алла, бир миңа мөмкинчелек дип. Аллаһ Тәгалә ача сиңа юлларны. Һәм син катнашасың. Иншалла. Катнашасың син иншалла. Әгәр дә ниятне кылсаң син иншалла. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһның рәхмәте яусын. Һәрберебезгә. Кем тырыша, кем борчыла, дога белән, малы белән, вакыты белән, көче белән һәм киләчәктә дә шулай матур итеп безгә, бер-беребезгә ярдәм итеп, мәчетләребезне карап, изге йортларыбызны карап шулай, балаларыбызны тәрбияләп, бер-беребезне хөрмәт итеп, иншалла, динебезне тотып, матур итеп яшәргә Алла Субхану насыйп итсен. Акулю каули хада ва астагфируллаһ ли ва лакум.